بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا حبيبنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تغسر ربك بالخير. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсын һәр барчаларыбызга да. Аллаһ Тәгалә шушы очрашуларыбызны, күрешүләребезне хәерле, бәрәкәтле кылсын. Нинди изге теләкләр, морад-максатлар белән инде менә мин килгән булсам, сез килгән булсагыз, шуларга Аллаһ Тәгалә безгә ирешергә насыйп әйләсен. Бүген сөйләшеп китәсе сүзебез, Алла боерса, менә хәзрәт тә әйтеп киткән иде, гыйлем турында шулай бик киңәйтебрәк бераз сөйләшеп булмас микән дип. Чөнки хәзер безнең уку елы шулай бик башлана. Күп кенә кешеләр укырга киләләр, күбесе, күбесенең укырга килергә теләге бар. Күбесе инде бәлки әле кыюлыгы җитмидер, бәлки теләге җитеп бетмидер шулай бик белем алырга килергә. Һәм дә инде күбесенең бәлки инде миңа белем җитте дип тә уйлыйдыр. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, менә белем турында әзрәк кенә шулай искә төшереп, яңадан белемебезләрне яңартып китсәк, бу инде, иншалла, безгә дә, сезгә дә, Алла боерса, бик файдалы булыр иде. Ни өчен? Чөнки, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөнья гыйлем белән генә бара. Гыйлем белән генә дөнья бара, башкача булмый. Инде бар шундый хәдис шулай бит, шушы дөнья, җәмгыять, түрәләр, сугышчылар һәм галимнәрнең өсләрендә һәм сәүдәгәрләрнең өсләрендә тора дигән. Менә шушы дүрт кеше өстендә тора. Шушы дүрт кешедән бик күп әйбер тора. Дөрес, дөрес имамнан, шулай дөрес җитәкчедән, сугышчыларның кыю булуыннан шушы илнең иминлеге тора. Һәм дә инде галимнәребезнең гыйлемле булып, ихлас булуыннан, тәкъва булуыннан бу җәмгыятьнең үсеше тора. Һәм сәүдәгәрләрнең гадел булуыннан шушы җәмгыятьнең байлыгы тора. Чыннан да, җәмгыять менә шушы дүрт кешегә нигезләнгән. Шуның иң мөһиме, шулай бит, ул галим. Чөнки галим булмаса, дөрес җитәкче була алмый. Гыйлемсез җитәкче ул дөрес була алмый. Галим булмаса, шулай бит, сугышчы да сугышчы дөрес була алмый. Һәм, әлбәттә, галим булмаса, сәүдәгәр дә сәүдәгәр була алмый. Чөнки сәүдә гыйлемен дә өйрәнергә кирәк. Бүгенге көндә бизнес ул акчам бар, бардым, алдым, саттым дип кенә түгел. Шулай бит, аны өйрәнергә кирәк, аның бар үзенең башы, шулай бит, нәрсәдән башларга кирәк, күпме, нинди маллардан башларга кирәк, кеше белән эшләгәндә нинди килешүләр төзергә кирәк. Алган-саткан вакытта шулай бит, бөтенесенең, бөтенесенең дә бар үзенең, әлбәттә, шартлары, моны өйрәнмичә, белмичә булмый. Нәрсәгә генә кагылсаң да, өйрәнергә кирәк. Нәрсәгә генә кагылсаң да. Әгәр дә инде өйрәнмичә, белмичә генә кагылсаң, күп очракта син зыян китерәсең. Күп очракта ватасың. Менә безгә бит берәр җиһазны алсак та шулай, аның инструкциясе бар. Ну, без шундый халык, без башта ватып карыйбыз инде, аннан соң гына инструкциясен укыйбыз. Әгәр дә башта ук белемең белән шушы инструкцияне укып алсаң, белем алсаң, аннан соң җыйсаң, күпкә тизрәк, җиңелрәк була инде ул һәм, әлбәттә, әйбәтрәк була. Әле бер таныш чакырган иде кофе эчәргә. Әйдә әле керәле ди, Коръән укып алдык та инде, кофе эчеп алабызмы ди. Әйтәм, ну, кирәкмәс мәйтәм, инде теге ярар. Мәҗбүри түгел мәйтәм, әйдә, әйдә, мин кофе машина бар ди. Кофе машина алды ул хәзер. Шуннан соң куйды, суын салды, ниләр бөтен әйберләрен эшләде. Теге махсус кофеның орлыкларын саласың инде. Уылган түгел, үзенең орлыгын саласың шул килеш, үзе ватып, үзе нитеп шулай эшләп бирә. Аппаратны куштык, шытыр-пытыр килә, төтен чыга, эшләнми. Болай итеп карый, тегеләй итеп карый, шулай бит инде. Булды, кофе әзер дип язып куя үзе. Тегеннән бер тамчы су да чыкмый. Кофе әзер дигән сүз. Тагын шытыр-пытыр килә шуннан соң. Ярар, шуннан соң инструкцияне ачтык инде. Шулай бит, инструкцияне ачып карадык, нәрсә икән дип. Кофены саласы җиргә салмаганбыз икән. Без салган вакытта шушы кофены, ул, гомумән, корпусы белән бар бит кофе машинаның, шуның эченә тулган. Ә кофеның эчендәге савытына кермәгән. Икенче тишектән салырга кирәк булган. Менә шулай итеп, Гыйлемсез кофе дә эчеп булмый. Калганын әйткән дә юк. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, әлбәттә, гыйлем кирәк. Инде тагын теге шул ашау дигәннән тагын бер кызыгычрак гыйлем дип, гыйлем дигәннән. Безнең бер мәчеттә Үзбәкстаннан килгән бер бабай бар иде. Үзе татар инде ул, Үзбәкстанда торган. Бу самсаны ала да, самса, үзбәк самсасы бит инде, башын сындырып куя. Кул белән. Ә нәрсәгә сындыралар икән моның башын? Нәрсәгә сындыралар? Белми, белмисең бит инде. Менә шулай ул сындырып куя, ала да сындырып куя. Ул бик сәер бит инде. Бер караганда, ал да кап шулай бит инде. Шуннан соң бер заман кайнар самса ашаганда, алдым да самсаны инде кайнарын әле генә пешкәнне. Шул ашый башлаган идем. Башын тешләп өзү белән эчендәге пар чыкты да иренне пешерде. Аның, баксаң, башын сындырып куялар икән, эчендәге парын чыгарыр өчен. Аннан соң гына авызга кабалар, ашыйлар, чөнки чын-чын самса пешкәннән соң эче аның кайнап торырга тиеш. Ул кайнар булырга тиеш, салкын самса булырга тиеш түгел ул. Менә аның хикмәте бар икән. Ягъни, ашаганда да белем кирәк икән. Моны өйрәнмичә, шулай ук мондый әйберләрне белмичә, шулай ук инде без, мөхтәрәм кардәшләр, ашарга да, эчәргә дә утыра алмыйбыз. Менә шуңа күрә дә гыйлемнең кирәклеге, әһәмиятлеге аның инде әйтеп бетереп булмый аны. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә тарихка күз салсак, без бит инде татар халкы, татар халкы ул горур халык шулай бит инде, бик мәртәбәле халык. Без шулай дип әйтергә яратабыз инде, шулай бит. Без Аллага шөкер шул үткәнебез белән мактанып әле дә яшибез. Шулай бит. Элеккеге вакытта татар халкы арасында укый-яза белгән, укый-яза белгән кеше гыйлемле булып саналган иде ул. Укый-яза белгән кешеләр 80-90 процент булган. Бу гади халык арасында бу бик зур сан бу. Бүгенге көндә гарәпләр арасында да андый процент юк. Менә сез гаҗәпләнерсез, бүгенге көндә гарәпләр арасында уртача гарәп илләрендә инде белем дәрәҗәсе 50-60 процент тирәсе. Бүгенге көндә. Бүгенге көндә укый-яза белмәгән гарәпләр бар. Укый-яза белмәгән байлар бар анда, кул гына куярга өйрәнгәннәр. Гомер буе чүлдә яшәгән, шулай бит аңа кирәк түгел. Менә шуңа күрә бу революциягә кадәр, бу татар халкы арасында бүгенге көндә укый-яза белмәгән кеше юк, Аллага шөкер. Әмма бу революциягә кадәр әле 80-90 процент булган. Рус халкы арасында бу сан 16 проценттан артмаган. Укый-яза белү дәрәҗәсе дип әйтик инде. Бу аларны кимсетүгә әйтү түгел, бу факт бу. Бу тарихи факт, моны берничек итеп тә булмый. Рус халкы арасыннан армиягә алганда кешеләрне, аларга левый, правый дип өйрәтеп булмаган, алар левый, правыйны белмәгәннәр. Аларга нишләгәннәр? Бер аягына печән, бер аягына салам бәйләгәннәр дә сено, солома дип приказывать иткәннәр. Сено, солома, сено, солома дип. Чөнки правый, левыйны белмәгәннәр. Менә шундый булган элеккеге хәлләр шулай бит инде. Әлхәмдүлилләһ, менә бу безнең халкыбызның гыйлемгә омтылуы, укый-яза белүе, ә татар халкына укырга керергә ярамаган институтларга алмаганнар, дәүләт мәктәпләрендә укырга ярамаган. Каян укырга өйрәнгән соң бу? Каян белмәк булган аның шундый гыйлеме? Бу, мөхтәрәм кардәшләр, бөтенесе дә мәчет, мәдрәсәләрнең хезмәте. Шушы мәчеткә йөреп, кечкенә чактан, инде биш яшьтән, алты яшьтән мәчеткә йөреп, аннан соң инде үсә-үсә шулай бит инде, мәдрәсәләргә барып кереп, алар гыйлем алырга тырышканнар безнең халкыбыз. Үзен инде бик хәерче санаган кеше дә укый-яза белергә өйрәткән баласын. Үзе бик хәерче булса да. Үзенең өендә ашарына булмаса да, ә элек укыган өчен түләргә дә туры килгән, ул барыбер баласын укытырга тырышкан. Үзенең өендә ашарына булмаса да. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, безнең, әлбәттә, мәчет-мәдрәсәләрнең хезмәте. Әмма халык нәрсәгә укырга килгән? Чөнки аның Коръән укырга теләге булган. Аның дини белем алырга теләге булган. Менә шушы Коръәнне укырга, Аллаһ сүзен укырга дип, бу мөхтәрәм кардәшләр килгән. Һәм татар халкының инде алфавиты гарәп хәрефләре белән булганлыктан, гарәп телен дә өйрәнгән, гарәп хәрефләрен дә өйрәнгән, шуның белән автомат рәвештә ул инде татарча да укый, яза белгән, өйрәнгән. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, безнең халкыбызның шулай дип бизәп тора торган бер бизәге бүгенге көнгә кадәр. Шуңа күрә бүген, әгәр дә татар халкы белем алырга теләмәсә, һәм белем алмаса, ул үзенең шушы тарихи нигезләреннән бик еракка китәр иде. Шулай ук безнең халкыбыз гомер-гомергә кимендә ике телдә сөйләшкән. Шулай бит. Бүгенге көндә дә ике телдә сөйләшә ул. Татарча, рус телен ике телне белә ул. Һәм дә элеккеге вакытта инде кимендә ике тел булган. Моң булган, әлбәттә, татар теле, фарсы теле, төрек теле, гарәп теле, шулай бит инде. Һәм рус теле булган. Әмма рус телен бөтен кеше белмәгән. Рус телен бөтенесе белмәгән, монда инде икенче сәбәп булган. Рус телен өйрәнергә теләмәгәннәр, бу мөселман теле түгел дип. Алар белән аралашмабыз дип, безнең шулай дип булган. Шуннан соң бер заман татар халкын укытырга тырышканнар дәүләт мәктәпләрендә. Махсус рус булмаган халыкны укытырга төзиләр мәктәпләр. Менә шушы вакытта шулай ук татарларның бу мәктәпкә керергә теләмәүләре күренә. Бер караганда, кер инде, укы, гыйлем ал, шулай бит. Ләкин кермиләр, нишләп? Чөнки анда христианизация сәясәте барган була. Шушы мәктәпләрдә. Анда инде рус телен генә өйрәтеп калмыйлар, дөньяви гыйлемне генә бирмиләр, анда христиан динен дә өйрәткән булалар. Менә шул чорда барлыкка килә мәкаль, укыган кеше, чукынган кеше дигән мәкаль барлыкка килә. Шул вакытта. Бер караганда, шундый гыйлем, гыйлемгә омтылган татар халкы өчен, шулай бит, бу инде сәер, ничек инде укыган кеше чукыган кеше, ул бит инде укымаскамыни инде хәзер бер караганда. Әмма ул менә шул мәктәпләр белән бәйле булган бу мәкаль, укыган кеше чукынган кеше дип. Шул мәктәпләргә кереп укып чыксаң әгәр дә, димәк, син инде чукынган булып саналгансың. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, кызык Экскурс дип әйтик инде шулай ук безнең тарихыбызга. Әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә дә безнең халкыбыз шушы гыйлемгә хирыслыгын югалтмады. Аллага шөкер. Менә шулай ук инде тагын бер чагыштыру, рус халкында бар элеккеге бер дастаны бар инде аның, Слово о полку Игореве дип атала инде ул. Аларның иң иске китапларының берсе ул. Менә шушы китапны эзләп чыгып китәләр урыс авылларына. Бер урыс авылында да бу китапны таба алмыйлар. Ул бар ул, каядыр, кемдәдер булган ул шулай, бәлки бер чиркәүдә, монахларда булгандыр, шулай бит инде. Ә гади халыкта ул булмаган. Чөнки 16 процент укый яза белгән генә кешегә китап нәрсәгә сакларга ие, шулай бит инде. Әгәр дә инде Кыйссаи Йосыфны эзләп чыгып китсәгез татар авылларына, яки берәр иске китап юк микән сездә дип керсәгез татар авылларына, шулай бит, һәрбер өйдә диярлек ул казып чыгара сиңа бер иске китап. Йә Кыйсса Йосыф була ул, Коръән була ул шулай бит, йә фикһ китабы була ул. Берсен дә берәү тотып килде, менә ди, безнең ди өйдә ята ди, бу нинди ди, дини китап дип ташларга куркам ди, укый башлаган идем, география китабы. Теге иске имлә белән. География китабы шулай бит инде. Өендә ул аны саклап килгән ата-бабадан, бу инде бер ничектер шул дини китап дип шулай бит инде, гарәп хәрефе белән язылгач, изге бит инде ул, всё, кагылырга ярамый аңа. География китабы, иске имлә белән язылган. Менә бүгенге көндә татар халкының һәрбер диярлек гаиләдә нинди дә булса бер шушындый иске китап саклана. Менә бу, әлеге дә баягы шулай безнең халкыбызның гыйлемгә хирыслыгы күренеп тора менә монда. Мөхтәрәм кардәшләр, сәбәбе шулай бит, бу халкыбызның гыйлемнең нәрсә икәнен аңлавы. Моңа, әлбәттә, безгә ярдәмгә килә аятьләр һәм хәдисләр. Аллаһы Тәгалә шушы динебездә аңлата, гыйлемнең ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен. Сәер, әлбәттә, әмма шушындый гыйлемгә чакырган динебез, ислам динендә пәйгамбәребез укый-яза белми, шулай бит. Монысы инде сәер. Шундый гыйлем дәрәҗәсендә, гыйлем турында күп сөйләгән, шулай бит, безнең динебез, инде Коръән китабы, шулай бит, хәдисләр, Әмма пәйгамбәребез безнең, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, укый, яза белми. Монысы инде икенче хикмәт. Монда теге бәйләнергә теләгән кешегә, әлбәттә, урын бар. Шулай бит инде, мөселман булмаган кешегә, менә сез гыйлем турында сөйлисез, сөйлисез, авыз суы корытасыз, ә бит пәйгамбәребез, пәйгамбәребез укый да белмәгән, яза да белмәгән, дип безгә терәп әйтүчеләр бар. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, хикмәте, әлбәттә, икенчедә. Бу инде пәйгамбәребез, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, укый-яза белмәгән килеш, Димәк, шушы Коръән сүзләрен үзлегеннән әйтә алмаган дигәнгә бер дәлил бу. Монсы икенче сәбәп, шулай бит. Ул аны Библияне дә укымаган, Тәүратны да укымаган яки башка китапларны да укымаган, шул исәптән үзе дә язмаган, шулай бит. Менә бу инде аның шушы Коръәнне Аллаһы Тәгаләдән икәненә өстәмә бер дәлил ич. Моның хикмәте икенчедә. Шулай бит. Моны инде без шулай дип җавап бирәбез андый кешеләргә. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм анда менә шундый кайбер хәдисләр, мәгълүматлар, шулай бит инде язып куйдым. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең мәшһүр бер хәдисе бар гыйлем турында. Моны инде без мәдрәсәләрдә булганда һәрвакыт өйрәнергә тырышабыз. Шулай беренчеләрдән булып безгә моны хәзрәтләр дә сөйлиләр. Шушы хәдисләрдә әйтелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кем ди гыйлем юлыннан барса ди, ягъни кем гыйлем алса ди, Аллаһы Тәгалә ул кешегә җәннәткә юлны җиңеләйтер ди. Кем гыйлем юлыннан барса, шулай бит, мән сәләкә тарика ятлабу бихи гыйльмән, сәһәләллаһу тарикан мин турукил җәннә. Җәннәткә юлны җиңеләйтер. Нишләп? Монда, мөхтәрәм кардәшләр, гыйлем алдың да җәннәткә кердең, үзеннән-үзе аңлашыла. Әмма монда икенче мәгънә шулай бит, җәннәткә керер өчен гыйлем кирәк. Гыйлемсез җәннәткә кереп булмый, шулай ук. Менә бүгенге көндә, әгәр дә сорасалар кешедән шулай, җәннәткә керер өчен нәрсә эшләргә кирәк дисәләр, гыйлемсез бу сорауга җавап биреп булмый. Җәннәткә болай гына кертмиләр. По блату гына шулай. Ә инде бу дөньяда синең әтиең берәр чиновник булса, сиңа эш табалар. Шулай. Әмма теге дөньяда синең әти-әниеңә карап кына сине җәннәткә кертмиләр. Шуңа күрә синең үзеңә өйрәнергә кирәк, җәннәткә керергә юлны үзеңә белергә кирәк. Җәннәткә керер өчен гыйлем алырга кирәк. Без беләбез, мәсәлән, җәннәткә керер өчен нәрсә кирәк дигәч тә, беренчесе иман кирәк шулай. Лә иләһә илляллаһ Мухаммәд рәсулуллаһ бу гыйлем. Моны бит белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Җәннәткә керер өчен кирәк, шулай бит, ислам диненең өч баганасын үтәргә, иманның алты шартына ышанырга, шуның белән яшәргә кирәк. Менә бу гыйлем, мөхтәрәм кардәшләр. Моны белмәгән кеше моны үти алмый. Моны үтәмәгән кеше шулай бит җәннәткә керә алмый. Бу гап-гади. Шулай бит. Гап-гади безнең өчен иң беренче нигез. Гыйлем белән өйрәнеп, без динебездә дә гыйлем белән өйрәнеп җәннәткә керәбез. Бүгенге көндә динне гыйлемнән аерып карыйлар. Дин ул менә күңелдә шундый бер ышану. Менә әгәр дә син мәчеткә карап шулай бер эх дип рухланып алсаң, бу дин дип уйлыйлар алар. Яки чиркәүгә карап, күңелең тулса, менә шуны дин дип уйлыйлар. Шулай, юк. Булсын ислам дине, булсын христиан дине, булсын, булсын башка дин, аларның бөтенесендә дә гыйлем алырга кирәк. Хәтта христиан динендә дә иң гыйлемле кешеләр монахлар булган. Элек-электән. Алар язып та барганнар тарихны шулай дип летописецлар, алар инде теркәп барганнар. Иң гыйлемләре алар арасында да монахлар булган. Әгәр дә тагын да барып карасак, Фиргавен заманнарына, анда да иң гыйлемле кешеләр, шаманнар, жрецлар дибез инде шулай бит, шушы динне алып баручы кешеләр булган ул заманда да. Чөнки гыйлем булмаса, Алланы белеп булмый, җәннәтне белеп булмый, тәмугны белеп булмый. Җәннәткә керер өчен шулай ук гыйлем кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Бу хәдиснең дәвамында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шушы гыйлем алган кешене, ди, фәрештәләр үзләренең канатлары белән кочаклап, шулай очратып алырлар, ди. Бу нәрсә дигән сүз? Гыйлем алган кешене фәрештәләр үз канатлары белән яклау астына алалар, ягъни кадерләп кочаклыйлар. Гыйлем алган кешене. Әгәр дә игътибар итсәгез, иң гыйлемле бер зат бар, шайтан, иблис. Шулай. Аның дәрәҗәсе фәрештәләргә гыйлем бирүче иде үз вакытында. Ул фәрештәләргә гыйлем бирү дәрәҗәсенә ирешкән иде. Фәрештәләр гыйлемне бик яраталар. Шуңа күрә аларда теге көнчелек дигән нәрсә юк. Ниндидер шайтан баласы, җен баласы, болар бит дәрәҗәгә ирешеп, гыйлем алып, фәрештәләргә гыйлем бирә башласын инде. Фәрештәләр, алар гыйлем биргән кешене яратып, аннан гыйлем алалар. Алар көнләшмиләр, иренмиләр, шулай бит. Бу кешене инде читкә сукмыйлар, какмыйлар. Шуңа күрә шайтан шундый зур дәрәҗәгә иреште гыйлеме белән. Һәм фәрештәләргә гыйлем бирә башлады. Шул дәрәҗәгә иреште. Фәрештәләрне узып китте, җәннәт ачкычларын аңа тапшырдылар. Шайтан кулына бирделәр. Иблис кулына бирделәр. Ул вакытта исеме Иблис түгел иде. Ләкин аның кулында иде. Менә гыйлем белән ул нинди дәрәҗәләргә ирешә алды. Шуңа күрә фәрештәләр дә гыйлем алган кешене, гыйлемле кешене яраталар, якын итәләр. Инде бер сөйләгәнебез дә булгандыр шулай дип, Ибн Габбас әйтә, радыяллаһу анһу, фәрештәләр Коръән укый белми, ди. Фәрештәләр Коръән укый белмиләр, ди. Шуңа күрә алар Коръән укылган җиргә киләләр. Көтүләре белән. Нәрсәгә? Коръән укылганны тыңлар өчен. Үзләре укый алмагач, аларның бердәнбер чарасы бар, шушы Коръәнне ишетергә, ул да булса, Коръән укылган җиргә килергә. Менә шуңа күрә алар шушы галимнәр янына, Коръән укыган кешеләр янына килеп, алар янында булалар. Шулай ук инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, галим кешегә, ди, бу җир йөзендә, җирдә һәм күктә булган бөтен нәрсә истигъфар кылыр, ди, дога кылып торыр, гафу сорар, ди. Җир һәм күктә булган бөтен әйбер, хәтта су астындагы балык та, ди. Ни өчен алай? Чөнки, мөхтәрәм кардәшләр, бу җир йөзенә, җиргә һәм күккә надан кеше бик зур зыян китерә. Надан кеше бик зур зыян китерә. Бүгенге көндә шулай бит, зыянсыз эшлим дисәң, гыйлем кирәк. Әгәр синең гыйлемең булмаса, син җир һәм күкләргә зур зыян китерәчәксең. Гыйлемең булмаса. Син күкләрне пычратып бетерәсең, суларны пычратып бетерәсең, урманнарны кисеп бетерәсең. Гыйлемең булмаса, син бер бүрәнәдән бер шырпы ясый башлыйсың. Гыйлемең булмаса. Ә элек теге советлар чорында бар иде шундый карикатуралар. Ике теге кеше балта белән утыралар, бер бүрәнәдән бер шырпы таягы ясыйлар. Шундый теге, ну, исраф кылу турында инде шундыйрак бер карикатура бар иде. Гыйлемең булмаса, менә шулай эшли эшләячәксең син. Гыйлемең булса, технология була, технология булса, мөхтәрәм кардәшләр, зыян килми. Яки зыян әзрәк килә. Шушы җирләргә һәм күкләргә. Шуңа күрә галим кешегә дога кылалар җирдә һәм күктә булган һәр зат. Чөнки аларны саклаучы бу галим кеше. Аларга файда китерүче ул галим кеше. Һәм әлбәттә инде галим кеше үз чиратында шушы затларга мөнәсәбәтне дөрес итеп күрсәтүче. Бүгенге көндә менә шушы дини алган дини гыйлемебез безгә кош-кортларга, хайваннарга миһербанлы булырга куша. Бүгенге көндә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, һәрбер җан иясендә савап бар ди. Шуңа күрә без һәрбер җан иясенә шушы дин аркылы гыйлем, шушы гыйлемне белеп, бер изгелек кылырга тырышабыз. Бүгенге көндә дә Төркиядә шундый бер сакланып килгән гадәт бар, кыш көне салкыннар башлангач, халык тауларга менеп, кошларга җим сибеп йөри. Бу бездә дә бар иде шулай бит элек мәктәпләрдә өйрәтәләр иде, кормушкалар ясарга, җимлекләр ясарга, кош балаларына шулай итеп кошларга, аларга җиңелрәк булсын дип. Бу диннән килгән әйбер. Һәм шуңа күрә гыйлеме булган кеше, моны башкаларга өйрәткән кеше, әлбәттә инде, хайваннарга файда китерә. Һәм хайваннар, кош-кортлар, бөтенесе шушы кешегә дога кылалар. Булсын, өйрәтсен, бу информация, бу мәгълүмат булсын дип. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу яктан да аларга файда килә галим кешедән. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, галим кешенең гыйбадәт кылган кеше алдындагы дәрәҗәсе турында. Галим бар, ә габид бар. Шулай бит, әле менә бүген дога кылганда да остазларыбыз, габидләребез дип шулай дип дога кылдык. Габидләр, гыйбадәт кылучылар. Гыйбадәт кылучы, әгәр гыйлеме булмаса, аның дәрәҗәсе түбәнрәк, галимгә караганда. Галим кешенең дәрәҗәсе ни өчен зуррак, ни, ни, ничек итеп чагыштырып була ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, тулы ай башка йолдызлар алдында ничек яктырак булса, галим дә габид алдында шулай дәрәҗәсе зуррак ди. Әгәр төнлә ай булмаса, йолдызлар алар күренми дә шулай. Әзрәк кенә ялтырап торалар. Ай булса, син аларны бөтенләй күрмисең. Төнлә ай, төнлә, төнге вакытта, төнлә, аяз көнне шулай бит тулы ай яп-якты итә. Ә кыш булса инде, бөтенләй шулай бит. Рәхәт була, бөтен әйберне күрергә була. Әле шулай былтыр төнге уникедә басуга чыгып киттем. Чагын кидем дә инде. Басуга чыгып киттем. Шундый рәхәт кенә салкын, кар каткан, тулы ай, аның рәхәтлеге әйтеп бетергесез. Менә хәзер искә төшерәсең шуны. Әйтеп бетергесез рәхәтлеге. Тыныч, кар кыштырдый, бер тавыш юк. Бөтен кеше җоклый шулай. Якты, Шушы ай нурында. Шундый рәхәт. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шуларны чагыштырып карарга куша. Бүгенге көндә шәһәр баласына сөйләсәң, тулы ай башка йолдызларга караганда яктырак дисәң, ул аны аңламый. Чөнки аның тулы айга караганы да булмаска мөмкин. Планшеттан аерыла алмый. Шулай бит? Телефоннан аерыла алмый. Шуңа күрә аңа да аңлатырга кирәк бу балага, нәрсә дип? Менә синең телефон алдында шулай бит, телевизор ничек яктырак булса, менә галим кешенең дә дәрәҗәсе шундый дип, габид алдында дип. Хәзерге балаларга шулай дип аңлатырга кирәк инде. Аларга тулы ай, йолдызлар дип шулай дип аңлатып булмыйдыр. Алар тулы айны күргәннәре дә юктыр аларның. Табигатькә чыкканнары да юктыр. Табигатькә чыксалар да, теге балаларны ияртеп чыгарбыз кайчагында. Тезелешеп утыралар. Телефонда утыралар инде тезелешеп. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм чагыштыруы безгә аңлашыла, әлхәмдүлилләһ. Шундый аермасы шунда ди. Шундый зур аерма ди. Ә бит габид ул бит начар кеше түгел. Ул бит намаздагы кеше, уразадагы кеше бит ул. Ә монда инде башка халыкны алсак, габид булмаган, Гыйбадәт кылмаган алдында галим кешенең дәрәҗәсе нинди? Болар инде, берсе белән әйткәндә, гыйлеме булмаган кеше, ул инде йолдыз түгел, ул нәрсә була инде ул? Черная дыра ансы. Аны күреп тә булмый, чөнки ул анда бөтен кояш нуры, бөтен нәрсә шунда бата. Ул кеше эченә шулай черная дырага. Анда мал да бата, шулай бит, анда бөтен нәрсә бата. Шуңа күрә Андыйлар белән, хәтта җаһилләр белән безгә аралашмаска да киңәш ителә. Аларга сәлам бирегез дә китегез диелә, ди инде андый кешеләргә. Чөнки ул черная дыра, аның син анда батасың. Имам Шафигый әйтә, әгәр дә мин галим кеше белән бәхәсләшсәм, мин җиңәм, ди. Әгәр дә надан кеше белән бәхәсләшсәң, ул җиңә, ди. Аны, аның белән бәхәсләшеп булмый шулай. Нәрсә генә, ничек кенә син аны аңлатсаң да, Ул тик үзенең киресен сукалап утырачак. Андыйлар алдында галим кеше, шулай бит инде, ул бөтенләй яктырып китә. Әлбәттә, аны бөтенләй инде чагыштырып та булмый хәтта. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, галимнәр, ди, алар пәйгамбәрләрнең варислары, ди. Пәйгамбәрләрнең варислары, галимнәр. Ни өчен? Пәйгамбәрләр менә бүгенге көндә пәйгамбәрләрдән калган әйберләрне эзлиләр. Эзлиләр Гайсә галәйһиссәламнән калган савытны, кәсәне. Ул теге үтерелер алдыннан аны тотар кичне сәхабәләре белән утырып, алар шуны шул савыттан эчкән. Библия буенча инде. Менә шул савытны эзлиләр хәзер. Чаша судьбы дип тә атыйлар инде аны. Шуны эзлиләр. Эзлиләр Сөләйман галәйһиссәламнең китабын. Книга Соломона, шулай дип. Аны инде берәүләр әйтә, ул китап аның тәхете астына яшерелгән дип. Шулай дип. Бу китапны тапсаң, Сөләйман галәйһиссәламнең сиңа килә дәрәҗәсе. Син менә җеннәр, шайтаннар белән тел әйтә башлыйсың. Бик кадерле китап, бик кирәк китап. Эзлиләр Муса галәйһиссәламнең табутын. Аның була табуты, шулай дип, аннан калган табут. Әле ул табутка кадәр барып җитә. Шуңа күрә сугышка алып баралар да, яһүдләр сугышкан вакытта шушы табутны әчәләр, бу ящик кебек була инде, һәм дошманнар үзләреннән-үзләре качалар. Анда нәрсә икәнен төгәл генә билгеле түгел, кемдер әйтә, анда Муса галәйһиссәлам таягы ята ди. Әмма шул табутны бүгенге көндә эзлиләр. Ягъни пәйгамбәрләрдән калган ниндидер мирас эзлиләр бүгенге көндә кешеләр. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, пәйгамбәрләрдән калган мирас нәрсә ди? Гыйлем ди. Гыйлем. Менә бу мирас ди. Димәк, без пәйгамбәрләрнең гыйлемен алып, аларның мирасын ала алабыз. Безгә табут та эзләргә кирәкми. Безгә ул китапны да эзләргә кирәкми. Сөләйман аләйһиссәламның балдагын да эзләргә кирәкми. Безгә бернәрсә эзлисе юк. Безгә кирәк гыйлем алырга. Һәм без пәйгамбәрләрнең мирасын алабыз. Әле шулай сәхабәләр вакытында хәтта була. Бер сәхабә базарга йөгереп керә дә, Сез дә нишләп утырасыз монда, ди. Мәчеттә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең мирасын бүләләр, ди. Шулай. Инде бөтенесе малларын ташлыйлар да, йөгерәләр мәчеткә килеп керсәләр, кемдер зикер әйтеп утыра, кемдер гыйлем биреп утыра, кемдер алып утыра шулай дип. Кая соң монда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мирасы дигәч, менә бит, менә бит шушы ул ди. Шуны өләшеп утыралар ди. Утырыгыз, алыгыз ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең безгә калдырган мирасы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер нәрсә калдырмады. Бүгенге көндә бүгенге көндә шулай бит, әгәр дә без теләсәк, барып күрә алабыз аның кылычын, чалмасын, чапанын, аяк киемен, шулай бит инде. Әмма аның төп мирасы ул гыйлем. Безгә биргән, әйтеп калдырган гыйлем. Менә бу мирасны, мираска бөтенебез ия була алабыз. Аның кылычына бөтен кеше ия була алмый. Аның чалмасына бөтен кеше ия була алмый. Әмма аның гыйлем, биреп калдырган гыйлеменә бөтен кеше ия була ала. Ә бер көнне Казанда бер кешеләргә кунакка баргач, бер чәшкедән эчәргә туры килде инде. Карыйм, чәшкегә язылган гарәпчә нәрсәдер инде. Әйтәм, кемдер язып куйгандыр инде шулай дип, берәр шулай дип. Бер авыру кешене инде өшкерергә барганда, шул чәшкене күреп алдым инде. Игътибар итмәдем инде, шуннан соң бу дога кылып укып алдык инде шушы кешегә сәламәтлек булсын дип. Әмма ул кеше кызганычка каршы вафат булды. Башында аның онкология иде. Шуннан соң ярар, шул да вакытта мин ярар, бу чәшкене әйбәтләбрәк карыйм әле дигән идем, укый башлаган идем, анда язылган, бу чәшке фәлән-фәлән кешедән килә, фәлән-фәлән кешедән, фәлән, анда язылган исемнәр, кемнән-кемнән килгәне. Барып җитә Әхмәт ибн Хәнбәлгә, аның әтисенә, барып җитә Сәлман әл-Фарисигә, барып җитә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә. Аннан килгән чәшке бит. Чыннан да ул кулдан эшләнгән, иске. Мин әллә нишләп киттем бит, неужели? Менә теге Грозныйда бит теге пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм чәшкесенә сулар эчеп, нитеп шулай итеп оештырып алдылар. Әйтәм, не может быть. Ну язуы иске. Элеккеге язылган, кулдан эшләнгән чыннан да, теге штампованный әйбер түгел, подделканый түгел. Мин әйтәм, каян килде бу сезгә? Безнең, ди, бабалар бик гыйлемле, зур галимнәр иде, ди. Безнең бабалар, ди. Ул шулардан килә ул, ди, ничә гасыр инде безнең гаиләдә ул, ди. Шушы чәшке өчен, ди, ачлык елында, 21 елында, ди, ачлык елында, ди, безгә бик күп ризык бирделәр, ди. Бу чәшкене сатмадылар, ди. Дәү әти дәү әниләрне. Алыштырмадылар, ди. Менә шуннан бирле без инде уйлыйбыз, ул бик кадерле әйбердер дип уйлыйбыз без аны. Совет чорында ул чәшкәсенә чәчәк куеп торганнар шунда. Шунда сервантта торган инде аның нәрсә икәнен беркем белмәде. Менә шундый хикмәтле әйбергә тап булдык әле Казанда инде. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, бу пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бу мирасына кызганычка каршы алар гына ия, без ия була алмыйбыз. Шулай бит. Безгә эләкми инде ул. Әмма алар ия. Ләкин ул кешеләрдә гыйлем юк. Шуңа күрә гыйлем булмагач, алар бу чәшкенең нәрсә икәнен белмиләр иде. Укып аларга аңлатмыйча, шулай бит, алар аның нәрсә икәнен белмиләр иде. Бәлки көннәрдән бер көнне ул югалган да булыр иде. Бәлки берәр музейга алып барып бирерләр иде, менә бездә нәрсә бар дип. Шулай бит. Гыйлем булмагач, алар аның нәрсә икәнен дә аңлый алмаслар иде, мөхтәрәм кардәшләр. Менә гыйлем аркылы без аны шунысын да аңлыйбыз. Чын-чын мирас, пәйгамбәрдән мирас, ул гыйлем. Ул алган безнең гыйлемебез. Без аңа бөтенебез дә ия була алабыз. Бөтенебез дә шушы мираска ия була алабыз. Һәм, мөхтәрәм кардәшләр, шушыннан килеп чыга, галим кешегә мөнәсәбәт тә Хәзерге дөньяда пәйгамбәрләргә булган мөнәсәбәт кебек булырга тиеш. Галим кешегә. Менә бүгенге көндә пәйгамбәрләрне ничек ихтирам итсәләр, шулай бит. Шулай ихтирам итәргә тиешләр галимнәрне дә. Әгәр галимнәргә ихтирам юк икән бүгенге көндә, димәк, пәйгамбәрләр килеп басса монда, аларга да ихтирам булмаячак. Аларга да ихтирам булмаячак, халык безнең аңламаячак моның нәрсә икәнен. Менә хикмәт нәрсәдә. Бу әле сорау бирделәр, әле хәзрәт зиратларда хәзер бит инде теге әүлияләр күмелгән, галимнәр күмелгән. Бу каберләргә барып, чистартып, боларны торгызып йөрүнең мәгънәсе бармы диләр. Мин әйтәм, әгәр дә әүлияләрнең, галимнәрнең, ниндидер имамнарның каберләрен хәзер шулай торгызып йөрсәләр, димәк, исән галим-әүлияләрнең дә кадерләре барлыкка килер. Димәк, аларның да хәзер каберләре бар. Шушы мәрхүм галимнәребез, әүлияләребезнең каберләре нишләп онытылды? Чөнки исән галимнәрнең, әүлияләрнең кадере беткән иде. Алар искедән калганнар иде ул кешеләр. Һәм исәнгә хөрмәт барлыкка килгәч, әлбәттә инде, үлгән кешегә дә, үлгән галимгә дә, әүлиягә дә хөрмәт шулай барлыкка килә. Бу пәйгамбәрләребезнең шулай дип мирасы ул. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Пәйгамбәрләр, ди, дирхам белән динар калдырмадылар, алар гыйлем калдырдылар. Алар акча калдырмадылар, алар калдырдылар гыйлемне. Һәм кем алса шушы шулай бит гыйлемне инде, әлбәттә, ул зур байлык алган булып санала. Инде Коръәни Кәримдә дә әйтелә шулай бит, Бисмиллаһир рахманир рахим, Иннәмә яхшаллаһа мин гыйбадихи уляма. Аллаһы Тәгаләдән курка торган шулай бит, коллары ул галимнәр ди. Аллаһы Тәгаләдән куркучы коллары ул галимнәр ди. Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылыр өчен менә шушы гыйлем кирәк. Без әйттек, җәннәткә керәбез гыйлем белән дип. Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылыр өчен шулай ук гыйлем кирәк. Бүгенге көндә намаз укыр өчен генә дә күпме гыйлем алырга кирәк. Намазның фарызларын, сөннәтләрен, ваҗибләрен өйрәнергә кирәк, шулай бит. Нәрсә әйтергә, нәрсә әйтергә ярамый, нишләргә ярый, нишләргә ярамый намаз вакытында. Болар бөтенесе, бөтенесе безнең инде гыйлем белән өйрәнелә. Бер намазны алсак та. Уразаларны алсак, шулай бит. Калган гыйбадәтләрне алсак, әле менә шушы гошерне генә алсак та, гыйлем кирәк. Әле берсендә чакырганнар иде бер фермага. Кешегә бит инде берәр инде проблемасы булса, шейх хәзрәтләрне чакыралар бит. Фермага чакырдылар, азан әйтеп, хәзрәт Коръән укып кит әле. Атларыбыз теге тайламый ди. Туганнары үлеп бара ди. Син бит инде барасың, ну, әзрәк уңайсыз да инде, шулай бит теге, хәзрәт бөтен проблеманы хәл иткән шикелле теге. Ат сайламаса да хәзрәт кирәк шулай бит инде. Борчак үсмәсә дә, бодай үсмәсә дә хәзрәт кирәк шулай бит. Гел хәзрәт килеп, аннан соң бит әле килеп, әгәр дә булышмаса, Тагын җаваплылыгы бар бит әле аның, шулай бит инде. Догасы фальши икән диләр. Әйе, бу те фальшивый мулла икән диләр бит әле. Бу дөрес түгел икән бу диләр бит әле. Инде мин дә перестраховался. Азаннан азаннан әйттем, Коръәннәр укыдым да, әйтәм, ну, әйтәм, булышмый, атлардан зәкят түләмәсәгез. Әйе. Чөнки ни өчен атлар өчен? Атларның бит аның зәкяте бик зур. Мәсәлән, сарык, сыерныкы анда билгеле бер башлар бар анда, шулай бит, мәсәлән, 40 баштан анда ничәдер баштан шулай бит инде. Сарыкларныкы. Атныкы өч баштан, өч башы булса, синең уже зәкят түләргә тиеш. Ат фермасы асрау, ул бик четерекле нәрсә. Анда ун-унбиш ат, егерме-егерме биш ат кирәкми, өчәү бар икән, син инде аннан зәкят түләргә тиеш. Түләмисең икән, үрчеми, шулай бит, тайламыйлар. Туганнары үлеп бара. Шулай бит. Менә үз үзеңә сиңа бер хикмәт. Шуңа дип инде киңәш бирдек. Әмма, әлбәттә, бизнесмен кешегә аны аңлатырга авыр. Ничек инде син, мәсәлән, атның анда, мәсәлән, әйтик инде, кырыктан бер өлешен син болай гына списать итәргә тиеш. Аны документ ничә ничек списать итәсең, шулай бит инде. Болай гына списать итәргә кирәк бит әле аны. Каядыр бирергә кирәк, кемгәдер бирергә кирәк. Ну, әлхәмдүлилләһ, ул инде бирергә тырыша. Шулай иттереп, ул аңлый, шулай бит. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде гыйлем кирәк. Әгәр дә синең сәүдәң, бөтен эшең уңышлы барсын дисәң, зәкят, гошер түлим дисәң, гыйбадәт кылам дисәң, тагын гыйлем кирәк. Гыйлем белән син шушыларны инде аннан соң аңлап, җиңеп чыга аласың. Икенче бер хәдисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Әгәр дә тәмугтан котылган кешеләргә карыйсыгыз килсә, ди, карагыз гыйлем алучыларга. Гыйлем алучы кеше ул тәмугтан котылган кеше, ди. Мәдрәсәдә йөргән шәкертләр, гыйлем алып утырган кешеләр, алар котылган кешеләр ди. Тәмугтан котылган кешеләр. Уйлап карагыз, болар уже җәннәт әһелләре дисәң дә була, шулай бит. Бу бу зур әйбер бу. Исән җәннәт әһелләре. Җир өстендә йөргән җәннәт әһелләре. Моннан да зур нәрсә юк, син инде үзеңнең җәннәткә кергәнеңне беребез дә белмибез. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм моны кешеләр турында әйтә, гыйлем алучы кешеләр турында. Болар инде тәмугтан котылган кешеләр. Мин ди ант итәм Аллаһ Тәгалә белән ди, әгәр дә гыйлем алучы кеше галим кешенең ишеге төбенә килсә ди, һәм дә ки шунда килгән саен һәрбер адымы саен ди, аңа бер еллык гыйбадәт языла ди. Галим кеше янына барганда. Галим кеше янына барганда, гыйлем алучы кеше, мәдрәсәгә киләсең, әнә бүген бер абый җәяү килдем дип. Куллары салкын иде, сөйләшеп тордык, шулай бит. Һәрбер адым саен сиңа гыйлем алырга килгәндә савап бер ел гыйбадәт. Бер ел гыйбадәт, мөхтәрәм кардәшләр, без аны кабердә дә аның кадәр савап эшли алмыйбыз, дөресен әйткәндә, гыйбадәт кылсак. Намазга бассаң, шушында намаз укыйм дип. Ничә рәкәгать укый аласың? Ничә рәкәгать укып була? 50 рәкәгать укып буламы? 100, бу инде җәннәт әһелләре инде бу. Болар болар турында сүз юк. Бу болар галимнәр. Мин инде 100 дип әйтмим, 50 не менә укыган кеше бармы шулай бер басуда? Дүртне укыган бар инде, димә. Дүрт рәкәгатьне тырышып, авырлык белән булса да, укып чыккан бар дүрт рәкәгатьне. Шулай. Ә инде, мөхтәрәм кардәшләр, бер адымыңны атладың, гыйлем алырга килгәндә, бер еллык гыйбадәт. Адым өчен. Ә менә гыйлем алган өчен, инде үзегез карагыз, шулай күпме гыйбадәт була. Бу әле килгән өчен генә. Һәрбер адым өчен Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер еллык гыйбадәт языла һәм җәннәттә һәр адым өчен бер шәһәр төзелә бу кешегә ди. Йорт түгел, шәһәр төзелә. Инде без ишеткәнебез бар җәннәттәге йортлар турында, шулай бит. Андагы ташлар энҗе-мәрҗәннәр булыр дип, йортларның кирпечләре алтыннан булыр дип. Йорт түгел, коттедж түгел, шәһәр салына синең үзеңгә. Һәрбер адым саен. Бу, моны күз алдыңа китерергә авыр. Нәрсә өчен? Әле син барып та җитмәдең бит әле. Шулай бит. Әле син барып, дәрескә кермәдең дә бит әле. Син атлап барасың гына. Атлап барган өчен ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бу әйтеп бетергесез зур савап. Без бу дөньяда байлык эзлибез. Бу дөньяда 15 мең зарплата өчен без эшкә барабыз. Шулай бит. Безгә адым саен адым саен янда нәрсә булып, берәрсе булмый анда. Синең ай ахырында 15 мең генә җылы-җылы бирәләр сиңа, шулай бит. Ярар инде, син эшләмәдең инде, конечно, ну ярар инде менә. Шулай, шулай итеп сиңа тоттыралар инде. Машина белән килсәң булмыймы соң? Машина белән килсәң була, була, алайса. Була. Но, мөхтәрәм кардәшләр, шундый бер ни бар. Хәдис бар, хаҗилар турында. Хаҗига җәяү килгән кешеләргә савап күбрәк була диелә анда. Ләкин ул хаҗга җәяү барыгыз дигән сүз түгел. Аны дөрес аңламыйлар. Ул хәдисне. Бу хәдистә сүз бара, әгәр синең барырга машинаң, атың булмаса да, җәяү чыгып китсәң, менә шушының өчен сиңа әҗер-савап бирә Аллаһ Тәгалә. Галимнәр әйтә, атың була торып, машинаң була торып, хаҗга җәяү бару дөрес түгел, ди. Кайвакытта артык арттырып кыланып җибәрәләр, шулай бит, җәяү чыгып китәләр. Кайберәүләр менә барып кайттылар җәяү, миллион ярым китте, ди, хаҗга. Ун тапкыр барып кайта аладыр, самолет белән. Самолет белән ун тапкыр барып кайтыла, йә үзе белән тагын тугыз кешене алып китә аладыр иде хаҗга. Җәяү китсәң, ул кыйбатрак та була хәзерге заманда шулай бит ул, газаплырак та була. Шуңа күрә җәяү бару ул хәзерге заманда мөмкинчелең була торып дөрес түгел, дип галимнәр әйтә. Һәм барган вакытта синең иманың да зәгыйфьләнеп бетәргә мөмкин. Бер галим белән утырганда, ул болай ди, бик әүлия кеше инде ул, ул аның һәрбер әйткән сүзе. Һәрбер әйткән сүземне тыңлап утырасың аны, менә бөтенесе дәлилле сөйли ул. Болай ди, салкын су белән тәһарәт алсаң, иманың зәгыйфьләнә. Әйтә, бу кайда, нәрсә булды бу? Салкын су белән тәһарәт алсаң, иманың зәгыйфьләнә. Каян алган инде бу моны хәзер? Шулай дип, мин уйлый башладым. Әйтә, ничегрәк икән монда логика бармы бу сүздә? Бар икән. Салкын су белән тәһарәт алганда, син әгәр дә су салкын дип ризасызлык белдерсәң, иманың зәгыйфьләнә, чөнки син тәһарәткә ризасызлык белдергән булып чыгасың. Ашыга-ашыга җуынсаң, тәһарәт алган вакытта, шулай бит салкын су белән, син шушы тәһарәткә ризасызлык белдергән буласың. Ә бу иман зәгыйфьлегенең билгесе. Шуңа күрә салкын су белән тәһарәт алу иманны зәгыйфьли ди. Шаккатасың шулай дип. Монда да шулай менә җәяү чыгып китеп иманың зәгыйфьләнергә мөмкин. Берәр кая ятсаң шулай бит инде, ачсаң яки авырып калсаң, Шайтаныма кирәк булдымы бу минем дип бер әйтеп куйсаң шулай бит инде. Бу җөрүләрем дип бетте. Барып җөрмә инде син анда. Кайтып китсәң дә була. Менә шуның өчен дә җәяү бару иң саваплысы дип әйтелә, әгәр дә синең бер әйберең дә булмаса. Тик ятмас өчен шулай бит. Минем атым юк, минем машинам юк дип аклану булмас өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай дип әйтә. Менә бу очракта. Шуңа күрә монда да мәчеткә килгәндә дә, дәү әти безне кечкенә чакта, без мәчеткә йөргәндә велосипед белән йөри иде. Дәү әти җәяү бардырыр ди. Савап булмый, җәяү йөрегез ди. Ну, олы кеше инде шулай дип, безгә велосипедны калдырып җәяү барырга туры килә ди аннан соң мәчеткә. Анда язылган, ди, атлап барырга кирәк мәчеткә, дигән, савап була, дип. Шулай бит инде. Ярый аннан соң мәдрәсәгә кергәч өйрәттеләр инде, менә көпчәк әйләнгән саен савап була, дип, тегеләй болай дип инде шулай бит. Ну, тагын бер нәрсә бар. Тагын килеп туа бит әле монда бер фетнә, шулай бит. Машинаң зур булып, көпчәге зур булса, ул бит әкренрәк әйләнә. Әйе, Аканы, Аканы әзрәк әйләнә, әйе. Ә Аканыкы күбрәк әйләнә, значит, Ака белән тагын саваплырак булып чыга инде. Бөтен җирдә теге фетнә монда, күп уйласаң, шулай бит инде. Шуңа күрә тулаем алганда, савапсыз калмый дип кенә әйтәбез инде хәзер. Ат белән барсаң да шулай бит, җәяү килсәң дә, велосипед белән килсәң дә, Алла бирса, син аның савабын аласың. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәт, син аны кулланасың икән Аллаһ юлында, тагын бер савап Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылырга мөмкинчелек шулай бит. Һәрбер адым саен галим янына килгәндә, гыйлем алырга килгәндә, сиңа шәһәр төзелә, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Иртә белән торса да, гөнаһы гафу ителеп ятыр, ятыр һәм гафу ителеп торыр, ди. Гыйлем алган өчен, шушы юлда булган өчен, гыйлем юлында галим булган өчен, гыйлем алырга тырышкан өчен. Мәдрәсәгә укырга кердең икән, кич белән йокларга ятканда син уже гөнаһларың кичерелеп ятасың. Иртә белән торганда, шулай дип, кичерелеп уянасың. Бу начар әйберме? Бу бик әйбәт әйбер. Шулай. Мондый дәрәҗә ул болай гына бирелә торган әйбер түгел. Монда бит әйтелмәгән, күпме, ничек укырга кирәк икән. Монда бит әйтелмәгән, көн саен укырга кирәкме. Бәлки син атнасына бер тапкыр йөрисеңдер, әмма син һаман шушында укыган булып саналасың, шулай бит. Безнең мәчеттә бер егет бар, ул Мөхәммәдиягә генә өч тапкыр керде инде. Керә дә ярты ел укый да ташлый, бер-ике ай укый да ташлый. Шулай итеп өч тапкыр керде. Быел инде Мөхәммәдиягә дә кертте, РИУга да кертте, хәзер ике җирдә дә шулай укый инде. Мин аңа карап торам, теге Һаман беренче курска инде ул. Ничә ел шулай итеп теге ел саен кергәчтен. Әйтәм, сине ел саен экзамен алалармы, әйтәм. Укырга кергәндә дим инде теге. Сорыйм инде. Карап торасың аны, бер караганда ул инде тырыша да инде ул. Икенче яктан караганда шулай ук ахырына кадәр җиткезми ул аны. Ләкин икенче яктан караганда менә ул гомер пожизненный студент бит инде. Аңа аның, аның хәзер күпме шәһәр булгандыр инде, аның шулай бит әйе. Бер Алла белә, шулай бит. Йөри бит ул укырга. Ярты ел гына йөрсә дә шулай бит. Йөри бит ул, йөрми түгел ул анда. Гыйлемен бәлки теге җоклап утырадыр дәресләрдә инде, аның белән укыган кешеләр әйтә, ул да җоклап утыра ди дәрестә дип. Бәлки җоклап та утырадыр, ну шәһәрләре бар бит аның. Шулай бит. Ятканда да гөнаһлары кичерелә, торганда да гөнаһлары кичерелә. Ул, ул, әүлия инде ул. Гыйлем бөтен кешегә ул, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, кермәскә дә мөмкин. Ул гыйлемне син аны алып чыкмаска да мөмкин. Монда бит әле кешенең сәләте, сәләте дә бар. Ләкин шушы юлда булган өчен савап турында сүз бара монда. Монда савап турында сүз бара. Бәлки ул килеп, укытучы өйрәткәнне бәлки бер процентын, биш процентын бәлки үзләштерәдер. Әмма бу савапны гыйлемне үзләштерүгә карап, үзләштермәүгә карап, Аңа бәйле түгел, син алачаксың бу савапны. Менә хикмәте нәрсәдә. Шуңа күрә 80 яшьлек бабаең яки әбиең мәчеткә килә икән, бу яшьтә нәрсә өйрәнә инде ул дип синнән аптырама. Ул инде савабын алган үзе. Килеп нәрсәдер сызып язып утыра икән, шулай бит дәрестә, ул инде савабын алган үзе. Аның инде гөнаһлары кичерелгән дигән сүз. Хәтта ниндидер шулай бит гыйлемнәр тупламаса да. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, фәрештәләр шушы кешеләргә, гыйлем алучы кешеләргә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм дәвам итеп әйтә, шәһадәт китерерләр, ягъни шаһит булырлар һәм әйтерләр, болар тәмугтан котылган кешеләр дип. Шушы гыйлем алучы кешеләр. Тәмугтан котылган кешеләр дип китерерләр шушы шәһадәт кылырлар алар өчен дип. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Әбу Дәрдә радыяллаһу анһу әйтә, Берәр нинди мәсьәләне, ди, минем өчен өйрәнү хәерлерәк, төне буе намаз укуга караганда, ди. Берәр мәсьәләне уку хәерлерәк, ди. Имам Шәфигый дә шулай, имам Әхмәд янына кунакка килгәч шулай була. Кызы имам Шәфигыйне сынап карарга тели, имам Әхмәднең кызы. Аны, аны күзәтә башлый. Элек галимнәрне күзәтә торган булганнар, нәрсә эшли икән бу, нәрсә ашый икән бу, дип шулай дип, ничек, үзен ничек тота икән бу, дип инде. Шуннан соң имам Әхмәднең кызы әйтә әтисенә, әти, ди, син, ди, шарлатан чакыргансың, ди, галим түгел ул, ди. Шулай, бер төн кунганнан соң. Нишләп, ди. Беренчедән, күп ашый ул, ди. Галимнәр күп ашарга тиеш түгел, ди. Шулай. Бүген таза хәзрәтләргә эләгә инде, димә. Таза хәзрәтләр галим түгел микән инде шулай дип. Инде күп ашый ул беренчедән, ди. Икенчедән, ди, ул иртәнге намазын тәһарәтсез укыды. Өченчедән, ул төнлә тәһарәт алырга дип чыкмады, ягъни тәһәҗҗүд намазларын укымады. Ул, ди, шарлатан ул, ди, галим түгел, ди. Имам Әхмәд шуннан соң имам Шафигыйдан сорарга мәҗбүр була. Ул инде белә, әлбәттә, нишлә сәбәпне. Шулай бит, кызы алдында сорый. Гыйлем бирә кызына. Нишләп күп ашадың дигәч, нәрсә ди? Мин, ди, кунакка килдем, ди. Һәм синең йортыңда күбрәк ашарга тырыштым, сиңа бәрәкәт күбрәк булсын дип. Менә шуңа күрә хәзрәтләр алар бәрәкәт булсын дип ашыйлар бит алар. Алар теге ашыйсы килеп ашамыйлар алар. Әйе, алар теге нәфесләнеп ашамыйлар алар. Алар теге алып кайтып киткәндә дә күчтәнәч итеп, күчтәнәч булып теге ул сезгә бәрәкәт булсын диләр алар. Теге сез уйламагыз. Алар теге нәфесләнеп алып кайтып киттеләр дип инде шулай. Берсендә Өйгә алып кайттым да инде, бәлешләр, күчтәнәчләр алып кайттым да, ачайм да инде балаларга инде менә ашагыз дим инде шулай алып кайткач инде. Кыз әйтә, шундый, ну, балалар бит инде. 15, ну, 15 яшь инде кызга да. Кыз әйтә, әти ди. Син ди, бәлеш алып кайтасың, бәлеш алып кайтасың. Анда икра куймыйлармы соң түгел? Мәйтәм, кызым, аны бит сорап алып булмый, шулай бит икрасын. Бәлешен тыгып кайтаралар, шулай бит, икрасын инде тыксалар тыгалар, тыкмасалар юк, шулай бит. Менә шуңа күрә хәзрәт инде сорап алса кайвакытта шулай бит инде сез ачуланмагыз, бәрәкәт өчен ала инде. Бәрәкәт өчен шулай бит. Сезгә күбрәк бәрәкәт булсын, савабы күбрәк булсын дип. Өйдә калса ничек инде, кая ашап бетерәсең инде, шулай бит. Менә шулай дип имам Шафигый җавап бирә. Инде ди, төнлә ди мин ди тәһәҗҗүд намазы укымадым, чөнки мин бер хәдисне искә төшердем дә ди, шуннан файдалар алып утырдым ди. Җитмешләп файда чыгардым шул хәдистән ди. Төне буе шуның турында уйлап яттым ди. Һәм инде иртәнге намазга тәһарәт алмадым, чөнки мин йокламадым, хәдис турында уйлап, тәһарәтем минем бозылмады ди. Менә шулай итеп. Менә шулай итеп инде, мөхтәрәм кардәшләр, имам Шәфигый җавап бирә шулай. Күргәнебезчә, менә шушы төнлә нәрсәдер гыйлем алып утыру шулай бит инде, ул төне буе миңа, ди Әбү Дәрдә радиаллаһу анһу, миңа, ди, ул ди, төне буе намаз укуга караганда хәерлерәк. Бер файда алып утыру шушыннан, диннән, ди. Ул чыннан да ләззәт ул. Гыйлем алган кеше аны аңлый белә. Әгәр дә син кереп китсәң шулай бит инде, гыйлем ала башласаң, ул бер ләззәт ул. Чөнки гыйлем алган вакытта әллә нинди күкләр ачылган кебек була. Шундый бер илһам килгән кебек була, шулай бит инде. Әллә нәрсәләр, әллә инде шулай бит ачышлар ясый башлыйсың. Чыннан да, кара әле, дөнья шундый икән, асылы менә нәрсә икән аның дип, шундый күңелләр тулып китә. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, бик күп нәрсәгә тора торган әйберләр. Инде менә теге шул гыйлем дигәннән берсендә Коръәнне укып утырасың бит инде, укып утырганда да язылган хатыннар турында шулай. Хатыннарыгыз тәрбиясез булса нишләргә дигән анда? Вәгазьләгез дигән шулай бит. Йокламагыз дигән, аннан соң кыйнагыз дигән. Шулай бит. Фадрибухунна, кыйнагыз дигән, сугыгыз дигән. Хатыннарыгызга дигән. Э, шулай дигәчтен инде хатыннарга Коръән кыйнарга куша бит инде, шулай бит. Шулай килеп чыга бит инде. Шуннан соң уйладым, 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 әйтәм, неужели Коръән хатыннарны кыйнарга куша икән? Хатын-кызны. Шулай сәер бит инде ул. Хатын-кызга да сәер. Э, гел гаеплиләр бит инде, Коръәнне ирләр өчен язылган дип. Дүрт хатын алыгыз, тегеләй итегез, болай итегез. Баксаң, бу аять ул хатын-кызлар өчен икән. Ирләр өчен түгел, хатын-кызлар өчен язылган аять. Бу аятьне хатын-кыз укырга тиеш, ирләр түгел. Ягъни ирләр укымаска дигән сүз түгел инде ул, әлбәттә. Бу аятьне хатын-кыз карап, үзенә киртләп куярга тиеш. Әгәр ирнең сүзен тыңламасам, ул мине кыйный ала дип. Һәм ир кешене шушы дәрәҗәгә җиткезмәскә тиеш. Хатын-кыз өчен язылган аять ул. Ягъни Аллаһ Тәгалә кисәтә хатын-кызларны, белеп торыгыз, ди. Әгәр дә тәртипсез булсагыз, ди, менә ирләрегез нәрсәгә сәләтле, ди. Шуңа күрә кисәтеп куйган кебек, шулай бит инде. Белеп тору ул бит файдалырак, шулай бит. Ату көннәрдән бер көнне килеп төшер сиңа, әйме, ире иреңнән. Нәрсә өчен инде бу, ди. Менә Коръәндә язылган дип, сиңа аннан соң күрсәтсә шулай бит инде. Ай-яй, дисең инде, утырасың. Ярар, ярар, савап булсын инде, ди. Ир, ир суккан җирдә мукта янмый диләр бит инде, шулай бит инде. Халык, халык телендә. Ирең суккан җирдә мукта янмый дип. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә үзенә күрә бер хикмәт. Нинди сугай? Ничек сугай тагын инде. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп, Менә шушы гыйлемне алган саен, сиңа яңадан-яңа төрле хикмәтләр ачылып кына бара. Бер вакытта да әйтеп булмый, менә шушы бер бу хәдисне мин беләм инде. Бу хәдисне мин инде өйрәндем инде. Менә син аның турында бүген утырып уйла әле. Син аннан тагын үзеңгә файда алырга мөмкинсең. Әгәр син намаз укыйсың икән, гыйбадәт кыласың икән, бу сине коткармаска да мөмкин. Көннәрдән бер көнне син бу гыйбадәтеңне сызып ташларга мөмкин. Бер галим әйтә, мин 40 ел ди, беренче сафта, беренче рәттә намаз укыдым ди. 40 ел. Килеп, беренче килеп намаз укыйдыр инде. Без инде 40 ел түгел, 40 көн дә укый алмыйбыз шулай беренче сафта. Безгә авыррак инде ул. Гәрчә хәдис бар, шулай бит, кем 40 көн биш вакыт намазны мәчеттә укыса имам белән, ул кеше шулай бит инде икейөзле булмас, ул кеше ихлас булыр дип. Бу 40 ел укый намазны. Бер көнне соңга кала ул. Соңга кала, беренче рәткә эләкми. Шуннан соң намаз укый да, эх, беренче рәткә эләкмәдем, Менә кешеләр нәрсә дип әйтер инде дип, менә шулай дип уйлап куя. Шул вакытта нәрсә ди? 40 ел укыган намазым минем дөрес түгел икән, ди. Чөнки мин аны кеше күрсен өчен укыганмын икән, ди. Беренче беренче сафка басып, карагыз әле, менә кеше ничек нинди тәкъва булып уйласыннар өчен укыганмын икән. Шулай итеп син еллар буе кылган гыйбадәтеңне бер мизгелдә юкка да чыгарырга мөмкинсең. Көне буе гыйбадәт кылып чыгып, син шулай бит инде. Иртә белән дусларың белән күрешеп, ой, төне буе йокламадым әле, намаз укып чыктым әле. Бетте, савабы юк шулай. Савабы юк. Чөнки син инде мактанып куйдың аның белән. Менә шуңа күрә Әбу Дәрдә әйтә, савап ягыннан да, файдасы ягыннан да гыйлем алу төне буе ул ди хәерлерәк ди. Инде Ибн Мәсгуд радыяллаһу ганһу шулай ук зур галим була һәм гыйлем турында да ул күп әйберләр сөйли. Ул әйтә, Без хәзер шундый заманда яшибез, ди, хәзер, ди, гамәл хәерлерәк белемгә караганда, ди. Алар заманында. Чөнки белем бар шулай ук, кеше гамәл кылу, ләкин килер бер вакыт, ди, гыйлем хәерлерәк булыр гамәлгә караганда. Гыйлем хәерлерәк булыр. Менә ул бүгенге көн дип әйтсәң дә була шулай. Бүгенге көн дип әйтсәң дә була. Гыйлем хәерлерәк чыннан да бүгенге көндә. Ибн Мәсгуд радиаллаһу анһу әйтә, Килер кыямәт көнендә кем ди, Аллаһ Тәгалә гыйлемне алыр ди. Әмма гыйлемне күктән Аллаһ Тәгалә болай алмый ди. Ул ала галимнәрне ди. Менә совет чорында да әйтәләр иде, совет чоры дингә каршы булмады, намаз укыган кеше укыды, аларга беркем бер сүз әйтмәде дип. Совет чоры ул бик хәйләкәррәк иде. Алар галимнәрне, муллаларны сөреп бетерделәр, ә намаз укыган кеше шуннан соң үзе ташлады намазын. Бер буын укыды аны шулай бит. Нишләп менә ул чорда намаз укыган әбиләрнең бабайлары, балалары намазда түгел? Оныклары намазда түгел. Ә бит үзләре укыганнар шулай. Совет чараларга каршы төшмәгән бит бер караганда. Ләкин галимнәр булмады икән, бу намаз укыган кешеләрнең шулай бит инде, шул алар белән бетә намазлары. Аның дәвамы юк. Һәм совет чорында шулай булды да ул. Шуңа күрә алар муллаларны, галимнәрне шулай бит инде сөреп бетерделәр, куып бетерделәр. Һәм дин дә шуның белән әкрен-әкрен генә бер-ике буын дигәндә бетте. Шуның кадәр бетте ки, хәзерге татар кешесенә карасаң, шулай бит инде теге диннән ераграк булган кешегә инде, бу кеше, бу татар түгелдер, бу гомердә моның ата-бабасы диндә булмагандыр дип уйлыйсың син. Әсәре дә юк кайбер кешедә. Әсәре дә юк. Менә шундый әйберләрне күрергә мөмкинсең. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, гыйлем хәерлерәк ди. Шушы килер заманада, бүгенге көндә гыйлем хәерле. Гыйлемне алырга кирәк, күбрәк алырга кирәк, җитми галимнәр, җитми шулай безгә гыйлемле кешеләр. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Ибн Мубарәккә әйткәннәр, сораганнар, Әгәр бүген кич белән үләсең дисәләр, бүген кич белән үләсең дисәләр, нәрсә эшләр идең дигән. Гыйлем алыр идем дигән, бүген дә дигән. Намаз укыр идем димәгән, сәдака бирер идем димәгән, шулай бит. Ул Ураза тотар идем димәгән, шулай бит. Хаҗга чыгып китәр идем димәгән, ул әйткән, мин гыйлем алыр идем бүген, диде. Әгәр бүген кич белән үләсең дисәләр, фәрештә килгәндә, Газраил килгәндә, шулай бит, гыйлем алган вакытка туры килсен. Димәк, шушы гыйлемнең ни дәрәҗәдә мәгънәле шулай итеп икәнен ул, әлбәттә, аңлаган. Икенче бер хәдисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Иң хәерлесе, ди, кеше өчен, ди, ул дин гыйлеме, ди. Иң хәерлесе ул дин гыйлеме. Ни өчен? Чөнки әгәр дә син дин гыйлемен белмәсәң, без әйттек, җәннәткә керә алмыйсың. Гыйбадәт кыла алмыйсың. Аллаһ Тәгаләне белмисең. Совет чорында гыйлем чоры иде ул совет чоры. Гыйлем чоры иде чыннан да. Менә шушы 16 процент укый яза белгән урыс халкыннан совет чоры белемле кешеләрне ясады. Урамнан җыеп кереп балаларны парта артына утыртып тәрбияләде, белем бирде. Совет чорында белем иң югары дәрәҗәгә күтәрелгән чор иде ул, совет чоры. Белем бушка булды шулай, татарлар шул исәптән укый, укый ала башлады. Һәм, әйтергә кирәк, татар теленең грамматикасы да барлыкка килде һәм үсте совет чорында. Аңарчы татар теленең грамматикасы юк иде. Анда кем ничек тели, шулай яза, шулай этәреп ноктасын куя, анда теге катгый кагыйдә юк иде, чөнки аны өйрәнгән кеше дә юк иде. Татар теленең әдәби теле дә юк иде. Әдәби тел итеп совет чорында Тукай теле алынды, Арча диалекты, шулай бит, шуннан соң гына ул менә шушы әдәби тел барлыкка килде, грамматикасы барлыкка килде. Шуңа күрә татарлар эчендә бер караганда совет чоры ул бер әһәмиятле чор булды. Гыйлем бик үсте ул чорда. Ләкин дини гыйлем юк иде. Дини гыйлем булмагач, ул буын вәкилләре, кызганычка каршы, нинди генә профессор булсалар да, җәннәткә керә алмыйлар. Нинди генә физиканы белсәләр дә шулай, ничек кенә химияне белсәләр дә, кызганычка каршы, җәннәткә керә алмыйлар ул кешеләр. Әгәр дини белем булмаса. Дини белем ярдәмгә килмәсә бу очракта. Бүгенге көндә дә дин галименнән көлеп карыйлар. Бүгенге көндә. Башка галимнәр. Аларга галимгә караган кебек карамыйлар да. Әмма дин галиме ул иң мөһим галим. Ярар син физиканы белмәсәң, авыррак яшәрсең. Генераторың булмас, аккумуляторың булмас. Шулай. Әмма таяк белән булса да үзеңә ризык таба алырсың син. Әмма син җәннәткә керерсең. Ләкин әгәр синең бөтен әйберең булып та, син җәннәткә керә алмасаң, бу бик үкенечле. Бик рәхәт яшәп шулай бит, космический корабльдә гына очып йөреп, син яшәсәң дә, әгәр дин гыйлеме булмаса, җәннәткә керә алмыйсың. Шуңа күрә иң хәерле гыйлем дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул дин гыйлеме. Җан гыйлеме. Җәннәткә кертә торган гыйлем. Безнең бит төп тормышыбыз шунда, җәннәттә. Бүгенге көндә сәхабәләргә күз салсак, радыяллаһу ганһум, без аларны жәлләп карарга мөмкинбез. Аларның шулай бит менә мондый централь отоплениеләре булмаган мескеннәр. Туңганнар шулай, өшегәннәр, җәяү йөргәннәр, ризыкны холодильникларда саклый алмаганнар, микроволновкалары булмаган, учак ягып җылытырга кирәк бөтен нәрсәне. Алар түгел әле безнең монда ике-өч буын элек кенә шул яшәгәннәр. Ләкин алар җәннәтле. Тормышлары авыр булса да, әле сөйләшеп утырдык менә монда, юллар юк иде элек дип шулай бит инде, колеялар иде дип. Алар шуннан җәяү йөрсәләр дә чабата киеп, шәһәргә бер атна-ун көн буе барып кайтсалар да ат белән. Ләкин аларда шулай дип җан гыйлеме бар иде. Дин гыйлеме була бар иде. Хикмәт нәрсәдә? Ә бүгенге көндә ул әллә нинди кыйбатлы машинага утырып йөрсә дә, умный домнарда яшәсә дә пульттан гына идарә итеп, аның дин гыйлеме булмаса, Ул җәннәткә керә алмаса, бу бер тузан гына. Бу бер балчык кына аның янында булган әйбер. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, бер галим, ди, дин галиме шайтан өчен 1000 габидкә караганда куркынычрак, ди. 1000 гыйбадәт кылучыга караганда куркынычрак бер дин галиме, бер галим. Шуңа күрә шайтан ул көрәшәчәк галим белән. Ул көрәшмәс Габид белән, намаз укучы белән. Аны ул җиңергә җиңел. Галимне җиңергә авыр. Шуңа күрә галимнәргә шайтан кытырса, галимнәргә ябыша беренче булып. Аларга зыян килә башлый. Әгәр шушында, әйтәм бит, шайтан берәрсенә фетнә чыгарса, менә дин тирәсендә, беренче булып муллага эләгә. Мәчеттә намаз укыган Әби-бабайга тимиләр. Беренче булып муллага эләгә, галимгә эләгә. Чөнки шайтанның максаты шул. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде ул шайтан өчен иң куркынычы. Һәрбер нәрсәнең бар нигезе ди, баганасы, диннең баганасы, нигезе, ул да булса шушы фикх, дин гыйлеме ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Инде элек Бер Ибн Габбас радыяллаһу анһу вакытында Басрада яшәгән кешеләр, Басра дигән безнең шәһәр бар Иракта шулай дип, ул шәһәр төзелә мөселманнар тарафыннан, Куфа һәм Басра. Элеккеге фарсылар чорында ул шәһәрләр булмый. Анда мөселманнарга җирләр бирелеп, алар шунда йортлар салалар. Куфаны Гали радыяллаһу анһу вакытында ислам дәүләтенең башкаласы итәләр хәтта. Ул ислам дәүләтенең башкаласы булып тора. Менә шушы Басрадагы кешеләр бер заман бәхәсләшә башлыйлар. Нәрсә әйбәтрәк? Байлыкмы, гыйлемме? Байлык әйбәтме, гыйлем әйбәтме? Менә элек ничек бәхәсләшкәннәр, әйме? Хәзер бәхәсләшәләр, Ламборджини әйбәтме, Феррари әйбәтме? Шулай, элек барыбер бәхәсләшсәләр дә, фәлсәфи мәсьәләләр булган, шулай бит. Нәрсәсе әйбәт дигәннәр. Берәүләр әйтә, байлык әйбәтрәк ди. Шулай бит. Хәзер дә шулай диләр. Байлык булса бөтен әйбер була диләр хәзер. Кешегә нәрсә телиләр туйларда, туган көннәрдә? Мин сезгә телим байлык ди, байлык булса бөтен әйбер була ди. Аллага, шушы Аллага түгел, ха байлыкка табына кеше. Берәүләр әйтә гыйлем ди. Һәм Ибн Габбас радыяллаһу анһу янына кеше җибәрәләр. Аннан сорагыз әле. Ул әйтсен, нәрсәсе әйбәтрәк икәнен. Ибн Габбас радыяллаһу анһу әйтә, гыйлем әйбәтрәк, ди. Килгән кеше әйтә, хәзрәт, ди, мин, ди, аларга болай дип әйтсәм, алар миннән дәлил сорарлар, ди. Аңлатып бир әле, нишләп гыйлем әйбәтрәк икәнен, ди. Һәм ул санап китә болай, ди. Гыйлем, ди, ул пәйгамбәрләр мирасы, ди. Пәйгамбәрләр байлыгы. Ә Дөнья байлыгы, акча, ул фиргавеннәр байлыгы. Фиргавен байлыгы шулай бит инде ул әйбәт байлык түгел. Фиргавен үз байлыгы белән бүген дә куллана алмый. Фиргавен бүгенге көндә ул безнең өчен иң якты мисал. Үзен Алла дип санаган кеше, алтын, көмеш белән генә киенеп йөргән кеше, хәтта үлгәннән соң да алтын табутка салып аны күмәләр. Шулай бит, бүгенге көндә ул нишли? Ул ята полкаларда, музейда. Бүгенге көндә ул гади кеше кебек җир астына да керә алмый. Полкада ята. Башы бер ящикта, кулы бер ящикта, берсен дә күрсәттеләр Британия музеенда. Коробканы чыгардылар да, бу фәлән фирга фараон ди, монсы фәлән фараон ди, монсы аның баласы ди. Сөякләре ята шунда. Аларны, ә гади халык, аларны Алла дип санаган, тыныч кына җир астында кабердә яталар шулай. Алар кабергә дә керә алмыйлар хәтта. Ул кабер, кабергә керә алмау үзенә күрә бер газап ул, ул дәрәҗә түгел. Ленин да кабергә керә алмый бит. Инде хәзер ничә еллар буе кабергә керә алмый Ленин. Дөрес булса, төрекләр сөйлиләр, Ататюрк та кабергә керә алмады. Ататюрк. Ул шулай диннең төрек Төркиядә дингә каршы чыккан кеше Ататюрк аны Мостафа Кемаль аны беләсез инде. Алар өчен инде ул үзенә күрә бер милли герой, әмма дин өчен ул зыян китергән кеше. Дини төрекләр аны яратмыйлар. Дөрес булса, болай диләр, ул үлгән вакытта да шуның кадәр кычкырды, ди, акырды, ди, авыртудан, ди. Урамга ишетелә, ди, аның акыруы, ди, һәм, ишетелмәс өчен, машиналар сигналга басалар иде, ди. Аның акырганын ишетмәс өчен. Җир астына тыгып куйгач, җир аны кире чыгара иде, ди. Күмеп булмады, ди. Әллә ничә тапкыр җир кире чыгарды, ди. Төкереп чыгарган шикелле. Шуннан соң, җир астына салып, өстенә бетон агыздылар, ди. Чыкмасын дип, ди. Менә шулай итеп күмделәр аны. Күпме дөрестер, шулай терәкләр сөйлиләр. Менә шулай итеп, Фиргавеннең байлыгы ул инде бүгенге көндә дә, мөхтәрәм кардәшләр, аныкы түгел. Аны бүлеп талатып бетерделәр. Карунның байлыгы, Карун да бик бай кеше иде Муса галәйһиссәлам вакытында, шулай бит. Карунның байлыгы аның үзе белән җир астына китте. Бөтен складлары, бөтен байлыклары. Аның складларының ачкычларын гына күтәреп йөрер өчен махсус кешеләр бар иде. Ул аны бер кеше генә күтәреп йөри алмый. Галимнәр әйтә, Карун бүгенге көндә дә үзенең байлыгы белән һаман җир астына батып бара, ди. Ягъни туктамаган әле һаман да, ди. Һаман да туктамаган, һаман җир астына бата, ди. Менә байлык нишләтә. Шулай бит, ул фиргавеннәрнең мирасы булды. Дәвам итә, Ибн Габбас әйтә, Гыйлем сине яклый, ди, ә байлыкны син якларга тиеш, ди. Гыйлемне яклыйсы юк шулай бит, синнән аны тартып ала алмыйлар, гыйлемне. Ә менә байлыкны сакларга кирәк. Байлыкны саклар өчен тагын байлык кирәк, шулай бит? Яхшы машинага яхшы гараж кирәк. Яхшы йортка сигнализация кирәк. Яхшы йозак кирәк. Зур эт кирәк. Зур эт үзе күп ашый ул. Шулай бит? Тагын аңа күп акча тотарга кирәк. Һәрберсенә, ягъни байлыкны саклар өчен тагын байлык кирәк. Син аны сакларга тиеш. Менә шундый бер зәхмәт ул байлык үзенә күрә. Шулай ук инде Ибн Габбас дәвам итә, радиаллаһу анһу, Байлыкны, ди, Аллаһы Тәгалә яраткан колына гына бирә, ди. Әй, гыйлемне, ди. Ә байлыкны, ди, теләсә кемгә бирә Аллаһы Тәгалә. Шуңа күрә бу дөньяда баеган кеше, ул Аллаһның яраткан бәндәсе дигән сүз түгел ул. Фиргаун да баеды, Карун да баеды, шулай бит. Аллаһы Тәгалә байлыкны теләсә кемгә бирә, ди. Хәтта, ди, без, ди, кешеләрнең түшәмнәрен алтыннан ясарбыз, ди. Түбәсенә менә торган баскычларын көмештән ясарбыз, ди Аллаһы Тәгалә әйтә. Ул безнең өчен бернәрсә түгел, ди, дөнья байлыгы, ди. Шуңа күрә аны Аллаһ Тәгалә теләсә кеменә бирә. Әмма менә гыйлемне яраткан колына гына бирә. Кеше мәдрәсәгә килеп җиткән икән, гыйлем ала башлаган икән һәм алган икән, бу Аллаһы Тәгаләнең яраткан бәндәсе. Менә шуны онытмаска кирәк. Аллаһы Тәгалә, димәк, мөселманнарны болай да яратып сайлап алган. Шушы мөселманнар арасыннан тагын гыйлем алучыларны сайлап алган, яраткан бәндәләре итеп. Шулай ук дәвам итеп әйтә, Әгәр дә, ди, гыйлемне таратсаң, ди, ул кимеми, ди. Ул арта гына, киресенчә. Ә байлыкны таратсаң, ул кими, шулай бит. Ул кими. Менә шундый аның бер начар ягы бар. Гыйлемне тараткан саен ул арта гына. Чөнки гыйлем биргәндә, син белмәгән әйберләр ачыла башлый сиңа. Яңадан шулай бит, син үзеңнең гыйлемең арта, киресенчә әле ул кимеми генә түгел, ул арта гына. Ә байлык кими, шулай бит. Әгәр дә байлыкның хуҗасы үлеп китсә, ди, аны оныталар, ди. Ә галим кеше үлеп китсә, ул гел кешенең телендә, исендә була, ди. Чөнки аның гыйлеме белән файдаланалар. Аңа үлгәннән соң да әҗер-савап килеп тора. Әгәр дә, ди, бай кеше үлсә, ди, ул һәрбер тиене өчен Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирә, ди. Каян алган, кая куйган, шулай бит инде. Ә галим кеше өчен, ди, һәрбер хәдис, өйрәнгән һәрбер хәдис җәннәттә аның дәрәҗәсен арттырыр, ди. Менә байлык белән гыйлемнең шулай дип чагыштырганда кайсы әйбәт икәнен үзебез нәтиҗә ясый алабыз. Шулай уйла, бу дөньяда бик күп кеше байлыкка омтыла. Бу дөньяда кешеләр байлык, акча эшләр өчен бик күп тренингларга йөриләр. Бик күп шулай бит акча тоталар баер өчен. Ә бүгенге көндә бер тиен тотмыйча Байлыктан да кыйммәтлерәк ала торган урын бар. Гыйлем ала торган урын бар. Монда киресенчә сине китерәләр шулай. Кил инде, кил генә диләр шулай. Укы гына диләр сиңа. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, менә элек татарларда шундый гадәт булган. Иң яхшы, иң матур, иң сәләтле баланы мәдрәсәгә биргәннәр укырга. Туксанынчы елларда иң дурагын бирәләр иде мәдрәсәгә. Нишләп? Чөнки ул экономическийга керә алмаган, финансовыйга керә алмаган. Шулай. Кая барсын инде ул? Армиягә барасы килми бит. Мәдрәсәгә бара шулай бит, анда конкурс әзрәк. Менә шулай күп кеше килеп керде заманында. Менә без мәдрәсәгә кергәндә дә 200 ләп кеше кергән идек, 20 кеше укып бетердек. Очраклы рәвештә кергән кешеләр булган инде ул, шулай тотканда, 180 кеше. Менә шул тегендә монда алар инде тора-бара кайсы кая, башка уку йортларына кереп, нитеп шулай иттереп күчеп беттеләр. Элек иң сәләтлесен, иң әйбәтен дингә биргәннәр, дин юлына тапшырганнар. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде, дөресрәк булыр иде. Әбу Дәрдә радыяллаһу анһу әйтә шулай ук, Галим кеше белән гыйлем алган кеше савап ягыннан икесенә дә бер үк була, ди. Ягъни савап икесенә дә тигез була, ди. Шуңа күрә яки гыйлем бирегез, яки гыйлем алыгыз, ди. Өченчесе, өченче кешеләрдә бәрәкәт юк, ди. Файда юк өченче кешеләрдә. Яки гыйлемне бирегез, яки алыгыз. Өченче кешедә бәрәкәт юк. Шуңа күрә дә гомер буе укырга була, яки гомер буе шулай дип гыйлем бирергә була. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Факих радиаллаһу анһуның әйткән шундый бер сүзе бар. Кем ди галимнәр белән утырса ди, аларга алты төрле савап булыр. Беренчесе Савап булыр, укучы савабы, чөнки гыйлем алган өчен сиңа савап барачак. Икенчесе, бу кеше дә гөнаһлардан сакланыр, ди, чөнки гыйлем алган вакытта гөнаһ кылмыйсың. Гыйлем алган вакытта син нәрсә беләндер мәшгуль, шулай. Тыңлап утырасың, йоклап утырасың. Йоклаганда гөнаһ кылмыйсың шулай бит инде. Барыбер гөнаһ кылмыйсың син. Гөнаһ кылынмый. Өченчесе, дәрес барган вакытта савап була, ди. Дүртенчесе, фәрештәләр сине уратып ала, ди, шушы кешене. Бишенчесе, шушы гыйлем алырга килгән өчен һәрбер адым саен савап, әйтеп киттек шулай ди. Һәм инде алтынчысы, синең дәрәҗәң үсә, ди. Синең дәрәҗәң үсә, шушы гыйлем алган вакытта да. Шулай ук әйтә, Аллаһы Тәгалә өч төрле йокыны яратмый һәм өч төрле көлүне яратмый, ди. Нинди йокылар бу? Өч төрле йокыны Аллаһы Тәгалә яратмый. Беренчесе, гыйлем алганда яки зикер кылганда йоклап утырганны Аллаһы Тәгалә яратмый. Бу Аллаһы Тәгаләнең иң яратмаган йокысы. Шулай. Мин моны ахырдан әйтә, сөйләргә булдым инде. Артык теге. Башта ук сөйләсәм, без йоклый алмый идек зат. Шуңа күрә мин аны ахырдан гына әйтәм. Шулай бит инде кем кем йоклыйсы килгән, алар йоклап алсыннар әзрәк, ял итеп алсыннар. Шуңа күрә ахырдан гына мин аны әйтәм. Иң начар йокы ди, ул менә шушы зикер алганда, гыйлем алганда йоклап утыру ди. Икенчесе, иртәнге намаздан соң ятып йоклау ди һәм шулай ук кояш баеган вакытта йоклау, ястү намазына кадәр ди. Һәм өченчесе, иртәнге намазны укымыйча йоклап калу ди. Менә бу иң начар йокылар ди. Өч төрле көлүне Аллаһы Тәгалә яратмый ди. Өч, өч урында көлгәнне. Беренчесе, мәет янында көлергә, көлгәнне Аллаһ Тәгалә яратмый. Икенчесе, зикер кылган вакытта яки гыйлем алганда көлгәнне яратмый Аллаһ Тәгалә ди. Ярхәмкумуллаһ. Һәм шулай ук зиратта көлгәнне яратмый Аллаһ Тәгалә. Менә шундый хикмәтле шулай. Безнең өчен инде менә бу гыйлем турында сүз бара. Димәк, гыйлем алганда көлергә кирәкми шулай бит. Анда үзеңнеке турында нәрсәдер уйлап утырып. Әгәр дә инде сине укытучы көлдерә икән, анысы икенче әйбер. Шулай бит инде. Әгәр дә инде син үзең көлеп утырсаң анда, дустың белән шаярып, моны Аллаһ Тәгалә яратмый. Һәм, әлбәттә, яратмый дип йоклап утырганда. Мөхтәрәм кардәшләр, шуның өчен дә, әлбәттә, Менә бу без әле генә әйтеп киткән хәдисләр һәм аятьләр, алар инде безне, әлбәттә, уйландыра. Әгәр дә син начар укыйсың икән, сәләтең юк икән, борчылма, син инде савап аласың укыган өчен, килгән өчен. Ә бит безне борчый ул. Киләбез дә шулай, әй, минем исемдә калмый ул, дибез. Савап алачаксың исеңдә калмаса да син. Исеңдә калу ул икенче әйбер әле. Борчылма син аның өчен. Син кил, гыйлем ал, белем ал, барыбер юкка китми ул, юкка чыкмый ул. Барыбер син үсәсең шулай. Барыбер син гыйлем аласың. Барыбер керә ул сиңа. Кемгәдер тизрәк, кемгәдер әкренрәк керә, бар сәләтлерәк кешеләр. Ләкин Аллаһ Тәгалә каршында савап алу зур мөмкинчелек менә бу гыйлем иясе. Мөхтәрәм кардәшләр, гыйлем алу өчен нәрсә кирәк? Беренче чиратта теләк кирәк, шулай. Теләк кирәк. Теләк булсын өчен менә бу хәдисләрне, аятьләрне өйрәнергә кирәк. Аларны үзеңгә кабатларга кирәк. Бу күңелдә теләкне уята. Кешенең җәннәткә керәсе килмәсә, моны берничек итеп булмый инде, шулай. Монда кешене инде мәҗбүр итеп булмый. Әмма кешенең җәннәткә керәсе килә икән, һәм ул аны гыйлем белән бәйле икәнен аңлый икән, монда инде теләк үзеннән-үзе уянырга тиеш. Икенчедән, дөрес ният кирәк гыйлем алыр өчен. Ният булырга тиеш Аллаһ ризалыгы өчен. Чөнки гыйлем алу кайвакытта кеше дөньяви әйберне максат итеп куя. Мәсәлән, бар дини гыйлем алып та дөньяда дәрәҗә эшлим дип уйлаган кешеләр бар. Боларга инде, әлбәттә, бернинди савап та булмаячак. Дөньяныкын алар алачаклар, әмма ахирәттә аларга савап булмаячак. Кызганычка каршы шулай бит. Шуңа күрә ихлас ният кирәк. Һәм, әлбәттә инде, шушы гыйлемең синең, дөрес ниятең булса, ул сине Аллаһы Тәгаләгә якынайтырга тиеш, ерагайтырга тиеш түгел. Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган гыйлем генә, ул инде, әлбәттә, дөрес гыйлем. Ерагайта икән, димәк, бу гыйлемдә синең проблема бар. Кайвакытта безнең теге бер дус малай әйтә инде, малайны бирдем ди мәдрәсәгә ди, бер заман карыйм ди, бу ди тәһарәтнең фарызларын гына ала башлады. Кулларын җуа, битен җуа да, башын сыпырып аягын җуа да бетте ди. Мәйтәм, улым, нишләп син борыннарын чайкамыйсың, авыздан чайкамыйсың дигәч, ә алары фарыз түгел аның, сөннәт кенә ди. Ягъни, гыйлем алган бит инде ул. Белә хәзер шулай бит, нәрсә фарыз, нәрсә сөннәт икәнен. Элек бөтенесен эшли иде ди. Шулай. Хәзер мәдрәсәгә бирдем дә, менә хәзер шунысын гына эшли инде ди. Әлбәттә, теге дөрес итеп гыйлемне бирергә кирәк, дөрес итеп аңлатырга кирәк, менә шундый хәл кабатланмасын өчен. Аллаһы Тәгаләдән ерак итмәсен өчен, шулай ук савапны киметмәсен өчен. Шушы алган белемнәребез. Һәм, әлбәттә, гыйлем булырга тиеш файдалы. Бар файдасыз гыйлемнәр. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә файдалы гыйлемне өйрәткән. Мәсәлән, Коръәндә артык әйбер юк. Менә әйтик, Коръәндә пәйгамбәрләрнең кайчан туганы, кайчан үлгәне язылмаган. Ничә балалары булган, язылмаган. Шулай, ничә хатыннары булган. Безгә шул кызык. Кайвакытта без шундый әйберләрне төпченеп китәбез дә, төп асыл максатны онытып җибәрәбез. Аллаһы Тәгалә аларның тормышыннан файдалы әйберләрне безгә сөйли. Файдасызын сөйләми. Шуңа күрә гыйлем алганда да, әлбәттә, ул хәзерге заман өчен, хәзерге вакыт мөселманнарның җәмгыяте өчен һәм, әлбәттә инде, тормышта кулланыр өчен ул файдалы гыйлем булырга тиеш. Гыйлем алыр өчен шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, сабырлык кирәк. Гыйлем ул зур сабырлык таләп итә. Бер әйберне ун тапкыр кабатларга туры килә, 100 тапкыр кабатларга туры килә. Бер урында озак итеп утырырга туры килә. Шулай бит. Кайвакытта әллә ничә тапкыр кабатланган әйбереңне дә яңадан онытырга туры килә, аны тагын искә төшерергә. Шуңа күрә болар бөтенесенә сабырлык кирәк. Сабыр булмаса, гыйлем алып булмый. Гыйлем алыр өчен, мөхтәрәм кардәшләр, күндәмлек кирәк. Укытучыны тыңларга кирәк. Укытучыга буйсынырга кирәк. Әгәр ул әйткән икән, моны эшлә дип, димәк, эшләргә кирәк. Менә шуңа күрә дә бу шулай ук бик мөһим әйбер. Кайбер кешенең, кайбер балаларның сәләте бар гыйлемгә, ләкин сүз тыңламыйлар. Бу аларга комачаулый гыйлем алырга. Шуңа күрә сүз тыңларга тәүфыйк кирәк шулай ук. Укытучыга буйсынырга кирәк. Һәм инде шулай ук гыйлем алыр өчен укытучыны яратырга һәм ихтирам итәргә кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Менә укытучыны яратып, ихтирам итсәң, гыйлем җиңелрәк керә. Берсендә миңа, бу инде чит илдә булганда, акыйда фәнен аңларга кирәк иде. Акыйда фәнен аңларга кирәк. Мин нишләдем? Беренче булып класска Укытучыга чәй ясый башладым. Беренче булып керәм дә, бөтен тәһарәтне алып тиз-тиз генә беренче булып керергә тырышам һәм укытучы килгәнче чәй ясап, аның алдына куям чәй. Көн саен. Акыйдә фәне буенча. Кем ясаган күрмиме? Кем ясаган юк, күрми кем ясаган. Ул килгәнче чәй тора өстәлдә. Егетләр дә күрмиләр кем ясаганын. Мин беренчерәк төшәм дә шулай иттереп. Менә шуның аркылы аңламаган әйберне аңладым. Элек аңламыйдыр инде, теге барып җитми иде. Укыйсың, укыйсың, барып җитми, шулай итеп тыңлыйсың, тыңлыйсың, барып җитми. Шуңа күрә дә менә бу да бик мөһим әйбер. Укучыны ярату һәм ихтирам итү. Шуның аркылы гыйлемне шулай ук алырга җиңеләя, җиңелрәк була. Үзләрегезнең укучыларыгыз бар шулай бит инде. Менә аның аркылы, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, гыйлем аласың. Инде сез хәзер сорарсыз, нинди галимнән гыйлем алырга дип. Шулай бит, мин сүзне озакка сузмыйм. Бер галимнән сорадык, нинди галимнән гыйлем алырга дигәч, ул безгә болай диде. Үз гыйлеме белән, биргән гыйлеме белән яшәгән галимнән гыйлем алыгыз диде. Әгәр дә галим кеше шушы сөйләгән сүзләренә туры гамәл эшләми икән, гамәле аңа туры килми икән, аннан гыйлем алмагыз, ди. Ул гыйлемнең файдасы булмаячак, чөнки ул үзе ышанмый үзенең сөйләгән сүзенә. Гыйлеме белән гамәл кылган кешедән гыйлем алабыз, ди. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр инде кечкенә-кечкенә генә инде киңәшләр иншалла. Аллаһ Тәгалә файдалы кылсын мөхтәрәм кардәшләр. Менә монда язылып торган кешеләр булды. Кирәк булса алардан шулай инде алар сез сорап алырсыз. Имам Шафигый әйтә, әгәр дә ди дәрескә килеп, сезнең каләмегез, кәгазегез булмаса, сез ди бушка килгәнсез ди. Имам Шәфигый әйтә. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул аның хәтере яхшы булса да, ул дәрестә менә бармагы белән болай кулына булса да язып утыра торган була. Теге истә калсын дип шулай бит инде, әйбәтрәк булсын дип. Әлхәмдүлилләһ, шулай бит инде, барыбер истә кала, барыбер гыйлем керә. Шуңа күрә менә инде яңадан әлхәмдүлилләһ, монда яздырылып барылды шулай бит, телефоннарга да, менә монда видеокамераларга да. Шуңа күрә дә файдасы була күрсен. Иншаллаһ, әле киләчәктә дә һәм дә ки очрашып, күрешергә шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Шунда инде әзрәк төгәллим. Сәгать ярым гына сөйләргә кушты хәзрәт. Шулай бит, сәгать ярым гына сөйләде. Шуңа күрә инде мин сәгать ярым сөйләргә тырыштым. Күбрәк инде ул бер караганда, но икенче яктан караганда, лекцияләр шулай бара инде. Шулай ук институтларда әлеге дә баягы, әлхәмдүлилләһ, без шушы гыйлем алган дәвердә мин дә, сез дә Аллаһның рәхмәтенә чумдык. Шундый бер ләззәтле мизгелләр булды ул минем өчен дә, сезнең өчен дә дип уйлыйм мин, мөхтәрәм кардәшләр. Бүгенге кичне әллә ничек тә үткәрергә буладыр инде. Бүген, кстати, мунчага керәсе бар бит әле. Менә мунчага кермәдем инде бүген сезгә монда килеп. Ярар, мунчага кереп тә үткәреп буладыр ул сәгать ярымны, шулай бит инде. Но куркыныч түгел. Күпме савап алып китәбез, иншалла.